1951 елның 18 июнь көне Аллаһы Тәгалә тарафыннан минем өчен индерелгән иң кадерле көннәрнең берсе булган. Чөнки бу көнне җиһанга иң назлы, иң сабыр, иң ягымлы, иң яраткан әниебез Узбекова Наилә Абдуллахат кызы дөньяга килгән. Шундый сүзләр белән башлана әлеге матур котлау хаты. Аны безгә Иске Кулатка бистәсеннән Салиховлар гаиләсе, кызы Руфия, кияве Рафаэль, балалары Эльнара һәм Рената, кыдагысы Гөлфия Расимовна язганнар. Иске Кулатка бистәсендә туган нәни баланың тормыш китабы гел ак һәм шатлыклы битләр белән генә тулмаган. Аның авырлыклар тулы, кайгы, югалтулары да бәләкәйдән үк күп булган. Ятимлек күргән бала кечкенәдән үк бар эшкә өйрәнеп, тырыш кыз булып үсә. Әбисенең ышанышы, таянышы, йомышчысы гомумән уң кулына әйләнә. Олыгайгач, яшьлек таңында яраткан тормыш иптәше, әтиебез Рәкыйп Искәндәр улын очратып матур гаилә коралар. Мәхәббәттә ике балаларын, Радик һәм мин кызлары Руфияне үстерәләр. Әйтергә кирәк, армый-талмый эшләп, әти-әни безне барлыкта үстерделәр. Үзләре күргән юклыкта балалар сугылмасыннар дип нык тырыштылар алар. Безне укытып, туйларыбызны уйнап, олы тормыш юлына чыгардылар. Гомере буе әнием сәүдә тармагында сатучы булып хезмәт итте. Намуслы эше өчен Советлар Союзы сәүдәсе отличнигы медале белән бүләкләнде. Барысы да әйбәт барганда, кызганычка каршы Язмыш бабай әти-әнием алдында олы сынау куя. Уллары Радикны мәңгелек дөньяга бик иртә җирләргә туры килә аларга. Әлеге югалтуны авыр кичерделәр, газизларым. Әлеге кайгыдан әтием дә нык авырап китте. Һәм кызганычка каршы кара сагыш полосасы әниемнең тагында киңәйде. Әтиебез дә бакылыкка күчте. Шуннан соң әниемә бик авыр була, аның канатлары сына. Бер таянычы кала, ул минем балаларым һәм гаиләм. Никадәр генә авыр булса да, әнием миңа күз яшьләрен күрсәтмәскә тырышты. Аннары мөселман адәм баласына елап утырырга ярамый дигәч, ул дин юлына басып, мәчеттә укый башлады. Аллага шөкер, Худайга каршы бер адым ясасаң, ул сиңа каршы меңне ясар дигәндәй, әнием бик тиз гарәп графикасын үзләштереп, Коръән укырга тотынды. Калдырмыйча намазларын укып килә. Әниемнең миңа булган ярдәмен санап та, сөйләп тә бетергесез инде ул. Без аңа бик рәхмәтле. Ходаем тагын узак еллар, янәшә бездә безнең юанычыбыз, куанычыбыз булып, үзенең хәер дугасыннан ташламыйча, исәнлеккә, саулыкка төренеп яшәсә иде. Газизыбыз, котлыйбыз әни туган көнең белән. Шын йөрәктән рәхмәт җиткереп, килсә әгәр хәлләремнән минем бар галәмне бирер идем сиңа китереп. Нинди сүзләр табым котлар өчен, ничек сиңа сөям дием. Я бер Аллам, озын-узак еллар иркәләп әни дип дәшием. Алтындай син безнең газизыбыз, котлы булсын матур бәйрәмең. Җырга үреп сиңа тапшырабыз изге теләкләрнең бәйләмен. Иң гүзәл безнең әнкәебез, иң матуры ул безнең. Әллә каршы килер өчен берәр сәбәп бар сезнең. Тәмле ризыклары, бигрәк йомшак куллары. Сыйпап ала да чәчләрдән, юк була борчулары. Барысы өчен рәхмәт сиңа, яраткан фәрештәбез. Туган көнең белән котлап, башыбызны иябез. Иң мөһим теләгебез ул, бетмәс-төкәнмәс саулык. Саулык ул, матур тормышта иң олы булган байлык. Хөрмәтле Наилә Абдуллахатовна, матур туган көнегез белән котлап, якыннарыгыз күркәм җырда сайлаган. Аны бергәләп тыңлый гәләм. Котлы булсын әни туган көнең,
Nazlap kına sina deşerbiz. Allah birsa senin bilen birge, uzak yıllar tağın yaşarbiz. Rahmetim zor sina uzak yaşa, bizge bitsin bek zor yuvanış. Varıp dalsak durmuş yollarını da, sen var eli bizge tayanış. Rahmetin zor sina uzak yaşa, bizge bitsin bek zor yuvanış. Varıp dalsak durmuş yollarını da, sen var eli bizge tayanış. Rencimesheni üsken şokta, türlü şoklarımız buladır. Yaxşılıklarını bizge birdin, senden güne örnek alganыбыз. Rahmetim zor sina uzak yaşa, bizge bitsin bek zor yuvanış. Varıp dalsak durmuş yollarını da, sen var eli bizge tayanış. Yaşalıyani bizning üçün, bu biteli ömür uğratası. Yakınların balaların bilen, köp ömürler bulsun ötesi. Rahmetim zor sina uzak yaşa, bizge bitsin bek zor yuvanış. Varıp dalsak durmuş yollarını da, sen var eli bizge tayanış. Rahmetim zor sina uzak yaşa, bizge bitsin bek zor yuvanış. Varıp dalsak durmuş yollarını da, sen var eli bizge tayanış. Varıp dalsak durmuş yollarını da, sen var eli bizge tayanış. Sen var eli bizge tayanış. Найля Абдуллахат кызы Узбекованы матур туган көне белән ихластан, менә инде ярты гасырга якын таныш һәм туганнардай якын дуслары булган кешеләре Ахтямова Әлфия Мясумовна, Адельшина Наиля Дәүләтшевна, Хабибуллина Рамиля Мясумовна балалары белән котлыйлар. Наиләбез ул бик сабыр, бик тырыш, бик уңган хатын. Без анарга гел сыкланып карыйбыз. Балаларыбыз да аны ачык күңеле өчен нык яраталар.
үз туганыбыз шикелле кабул итәләр. Кадерле дустыбыз, сине туган көнең белән котлыйбыз. Менә инде 40 елдан артык без Аллага шөкер, бер-беребезне дуслар дип атай алабыз. Син таң калырдай пәйгамбәрләргә генә хас булган сабырлык иясе. Синең улы җаныңа шул кадәр күп матур сыйфатлар сыйган. Гомердә кешенең начар якларын табып сүз күтәрмисең. Киресенчә, гел аклап кына сөйләргә тырышасың. Гадиллекне нык яраткан җаның тынычлыкны яратмый. Син гел кешеләр белән аралашып, газиз кызыңның иң олы таянышы, оныкларыңның иң кадерле әбиләре булып, матур аралашып яшәп киләсең. Бер-берсеннән ярак яшәмәгәнгә пешкән пәрәмәчә, кайнар бәлешенә дә ул кунак итә. Булмаса, алып барып үзе анда кунак булып кайта. Ике йортта бер җан дигәндәй бик матур яшәп киләләр. Күзләр генә тимәсен. Безне дә ул бик яратып, хөрмәтләп кунак итә. Кирәк чакта киңәшен дә, ярдәм кулында сузырга хәзер тора. Кадерлебез, алда да шулай бу җылы мөнәсәбәтләребезне саклап яшик. Бала оныкларың янәшәсендә гыйбадәтле матур гомер кичер. Без сине бик яратабыз һәм хөрмәт итәбез. Ихлас күңел белән үз итүче, хәлем аңлап чабып килүче, андый дуслар сирәк була, чын дуслыкның кадерен белүче. Син шуларның берсе дустым, авыр чакта иңен куючы, күземә карап ниләр кичергәнне эчке халәтемнән тоючы. Минем шатлыгыма син шатланып, борчуымны уртак белүче, баштан үткән булган хәлне бары син дускайым белүче. Яшь чаклардан килгән дуслык хисен саклый әле гомергә. Шын йөрәктән, ихлас күңел белән, шын дус булыйк гел бергә. Бәхетле бул дустыбыз җир йөзендә, гомерлеккә матур тормыш ит. Бер авырлык килер, бер җиңеллек, авырлыклар килсә сабыр ит. Матур гомер узу җиңел түгел, тормышы да бүген бик авыр. Якыннарың, дусларың күп булганга шитләп үтә сине җил давыл. Ай яктысы якты дисең, көн яктысы күп түгел. Башка дуслар да юк түгел, ләкин синең кебек түгел. Ачык йөзең, җылы сүзең белән килгән чакта каршы аласың. Безнең дуслыкның җылылыгын бер Аллаһы үзе сакласын. Хөрмәтле Наилә Абдуллахатовна, бар теләкләрне дә дусларыгыз сайлаган матур музыкаль бүләк дәвам итәр. Аны бергәләп тыңлыйк әле. Кайда гына йөрүсәк тә, тормышта дуслар кирәк. Танышлар бик күп булса да, чын дуслар була сирәк. Кайгыда да, шатлыкта да, тормышта дуслар кирәк. Авыр чакта алтын киңәш, дуслардан була бүләк. Кайгыда да, шатлыкта да, тормышта дуслар кирәк. Авыр чакта алтын киңәш, дуслардан була бүләк. Яшәү көчен кыен чакта, чын дуслар гына бирә. Бар яхшы дуслар гына синең хәлеңне белә. Кайгыда да, шатлыкта да, тормышта дуслар кирәк. Авыр чакта алтын киңәш, дуслардан була бүләк. Чын дуслар өчен кадермәндә алкышлар. Бергә булыйк, бердән булыйк, җырлап яшик дусларым. Сезнең белән бик күңелле,
булыр гомер юлларым. Кайгыда да, шатлыкта да, тормышта дуслар кирәк. Авыр чакта алтын киңәш, дуслардан була бүләк. Кайгыда да, шатлыкта да, тормышта дуслар кирәк. Авыр чакта алтын киңәш, дуслардан була бүләк. Авыр чакта алтын киңәш, дуслардан була бүләк. Дуслардан була